Менә шушындый таблицалар 26 төбәккә китте. Алар татар теленнән 1-11 класска кадәр. Мәгариф вакыт нәшрияты туган тел дәреслегенә өстәмә буларак таблицалар тәкъдим итә. Бер комплектта 50 дәнә. Дәресләрдә заманга яраклашып, экраннар куллану гына түгел, шундый әсбапларда кирәк диләр. Проект белән республика рәисе дә таныша. Төбәкләргә 500 комплект җибәрелгән инде. Мәгариф министрлыгы заказы буенча эшләнелде. Алар үз эшенә татар теленнән 1 класстан 11 класска кадәр бөтен темаларны алалар. Күбесе әйтәләр, татарча открыткалар юк дип. Менә безнең шундый студия барсында татарча открыткалар. Һәм килгән укучылар монда аны алып, үзләренең туган якларына кутлап кына җибәрәләр дә, кайтып киткәнче открытка яйләрендә була, ямларга биште почта эшләсәләр. Татарстан китап нәшрияты күп төрле басмалар тәкъдим итә. Балалар өчен әкият китапларыннан алып, тарих дәреслекләре кебек җитди чыганакларга кадәр бар. Аерым плакатлар да чыгарганнар. Аларда күренекле шәхесләр Татарстанның билгеле урыннары. Узган елны безнең рәисебез татар теле укытучылары белән очрашкан һәм шунда бер тәкъдим ясалды. Читтә яшәүче татарлар, читтә яшәүче татар телле мәктәпләрдә безнең Казан турында, Татарстан турында рәсемнәр, менә шулай күзгә күренә торган продукция җитми дигән теләк белдергән. Һәм инде бүгенге көндә менә монда күргәнегезчә 20 меңнән артык тираж белән без фотоплакатлар ясадык. КФУның филиалы булган Каюм Насыр институты да үз эшчәнлеген күрсәтә. Әйтик, Мәскәүдәге филиалы 2 төркемгә татар телен өйрәтә. Курслар онлайн һәм офлайн уза. Укучылары 20-дән 50 яшькә кадәрге кешеләр. Студентларыбыз гаилә, ризыклар, бәйрәмнәр, көнкүреш темаларына бик яхшы сөйләшергә өйрәнәләр менә 8 ай үткәннән соң. Мәктәп укучылары өчен методик әсбаплар тәкъдим ителә. Мөгаллимнәрне мәгариф системасындагы яңалыклар белән таныштыралар. Сәлам дәреслекләре Оренбург, Пермь, Төмән, Иркутск, Ульяновск, Пенза мәктәпләрендә кулланалар инде. Ничек эшләргә икәнлегендә өйрәтергә кирәк. Һәм шуңа күрә без менә бүгенге көндә электрон формада ОМК белән эшләүнең үзенчәлекләре белән таныштырабыз. Бик файдалы материаллар, китаплар күрдем. Карточкалар рәвешендә дә бар, язу дәфтәрләре рәвешендә дә бар. Оныкларыма һәм укучыларга буягычлар алдым. Исеме үк, буягыч дигән исем үзе үк тартып тора инде. Аннан соң баш ваткычлар, балалар өчен шундый махсус баш ваткычларны күптән эзли идек инде. Майдан каналы, сез беләсез, без 300 га якын тикшердек. Бөтен Россия форумында Рөстәм Миңнехановка туган телләрне саклау буенча медиа проектлар турында да сөйләделәр. Татарстан Яңа гасыр, ТНВ Планета, Шаян ТВ, Мәйдан телеканаллары, Болгар радиосын, Ватан кинокомпаниясен берләштергән Яңа гасыр телерадиокомпаниясе үз проектларын тәкъдим итте. Тапшыруларның күпчелеге татарларның үз аңын үстерүгә юнәлтелгән. Аларның бер өлеше туган телләрне саклау комиссиясе белән берлектә тормышка ашырыла. Ватан 21 гасыр кинокомпаниясе тиздән экранга чыгачак өр-яңа фильм «Җиде юл чатында» сериалыннан үзек күрсәтте. Моңарчы алмаш белән бер-бер хәлне тамашачы яратып кабул иткән иде. Шаян ТВ проектлары исә кечкенәдән үз телебездә тәрбияли. Татар телендә эшләүче беренче балалар телеканалына бу атнада 5 яшь тулды. Рәисне юбилей концертына чакырдылар. Безгә быел 5 ел. Рәхмәт сезгә Рөстәм абый. Рөстәм абый, без сезне беренче юбилеебызга зур бәйрәмебезгә чакырабыз. Рөстәм абый, бу сезгә бездән. Гөлназ Сайфетдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.